Бүздәк районы ветерандар оешмаһы махсус хәрби операция яукырдарына сираттагы гуманитар ярдәм алып барып кайтты. Был уларның үз алды оештырган 15нче улавы. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Диңгез Йылышы төбәк әмәгать оешмаһының Бүздәк районы филиалы рәисе Рәмил Рухманов. Һаумыгыз. Рәмил Рәлевич, әле одайлы сәфәрдән кайтып торагыз, нинди сәламнәр, нинди тәэсиратлардан кайттыгыз? Егетләрдән кайткан сайын инде һәрберсе гаиләләренә сәламнәр әйтәләр, бүләкләр тырышалар җибәрергә. Алардан кайткач гаиләләрен табып, шул сәламнәрне биреп, күчтәнәчләрен җибәргән, күчтәнәчләрен тапшырырга тырышабыз. Ягъни һәр ике арала күстәнәчләр ташысы булып торагыз инде, гаиләләреннән алып барагыз булардан да. Телефоннан сөйләшү генә бер төрле, монда из первых уст рәхмәт сүзләрен күчтәнәчләрне кайтарып җиткерү икенче төрле. Өмет уята, шулай бит. Шулай. Көтүсият кала һәм әлбәттә яукырларның үзләрендә әле. Һезнең Диңгез Йылышы Бүздәк районы филиалы инде 15нче алауды алып барып кайтты. Бына был ярдәм гомумән ничек оештырыла башлана? Һезгә кемдер ярдәм итә, ничек оештырагыз аны? Башланган чакта гына Радиф Фаридович Хабиров әйтте, когда менә Башкирский батальонны формированиесен оештырганда безнең егетләр иң беренче булып тоже бардылар. Алар барган кийинә ниндидер кирәк-ярак әйберләр кирәк була башлады. Шулардан җыелышып, сөйләшеп, җыя башлады әйберләр. Монда инде 22нче елда. 22нче елда. Башта республика аша посылкаларны җибәрдек, аннан җыелышып үзебез барырга булдык. Үзебез бара башлагач, менә шул әйберләрне уже кирәк-яракларны, уже потребностьларны, заявкалар безгә җибәрә башладылар егетләр. Башкирский батальоннан, Шаймаратовдан, Доставалский батальоннан, полктан менә безгә заявкалар җибәрәләр. Без шул заявкаларны район өстендә, республика өстендә даже целиком отрабатывать итәргә тырышабыз. Тәүге сәфәрләрегезне искә төшерәк. Ничегрәк булды ул? Ниндәй мажаралар белән егетләргә барып үттегез? Беренче барган чакларда адашып та йөридек, белмәенчә. Хәзер инде Башкортстанда йөргән күк, Донецкий, Луганский республикаларында йөрибез, бөтен юлларны беләбез хәзер. Бөтен кайда барасын беләбез, егетләрнең кайда икәннәрен беләбез, связь бар. Хәзер табырга җиңелрәк егетләрне. Танышыгыз барһы менә. Танышабыз, әлбәттә, безне һәрбер барган сайын уже первая линия боевого соприкосновениега барып җиткәндә безне командованиелары менә аларга зур рәхмәт әйтеп китәс килә. Нугушка, доцентка алар безне чыгып каршы алалар, сопровождение белән кертәләр. Бөтенләйләрне әйбәтләп барып җиткерергә биш. Аллаһ хакка тиклем гуманитар миссия менән бара, ул бит хәвефле. Шулай инде ансыз гына булмай барабыз. Шул менә бөтен Бүздәк районы гына түгел, монда безнегә менә һаманда әйтәм кушылалар. Иглин районнары, Илеш районнары, Авдоннар менә барыбыз бердән булып, Массетичи Туфа менә нык ярдәм бирә безгә. Бүздәк районында шулмаган кеше юктыр дип уйлыйм. Барсы да бердән булып менә егетләргә әз булса да ярдәм көче китерәбез. Ниндидер суммалар турында әйтеп буламы? Нинди суммага ярдәм әзерләгәнсегез? Ошо силәсендә. Андый сумманы без 3нче ел шутлап караган идек. Монда бит кемдер менә апалар безнең носкилар бәйлиләр. Ул бит бесценный әйберләр, акчага тага салу. 3нче ел шутлап караганда 3 миллионга якынлашкан идек. Шул вакытта менә именно акчалата без бит принципиально башта акчада җыймайдыр. Кем нәрсә белән ярдәм итәләр менә. Арматурный завод безнең Бүздәк районында эшләр бар иде. Кемдер носкилар бәйлер, кемдер бал, кемдер тукмаш менә кәпи сельсоветларны тукмашлар менә әзерләйләр. Кем ничек нинди ярдәм белән итәләр менә колледжлар, мәктәпләр, шәмнәр заливай итеп шул менә Ләлә Тюльпанга зур рәхмәт менә мәчеткә алар белән нык ярдәм итеп, ярдәм кулын сузалар финансовый моментта менә. Барсына да монда бөтен республика бердән булып эшләйбез. Монда ниндидер суммалар турында гына түгел, ихласлык турында, бердәмлек турында алып барырга кирәктер. Бына һез барыһында һанап үттегез, тукмасы оек башыннан башлап арматура заводынан килгән мейстер турында. Тагын нинди ярдәм әзерләп бирәһегез егетләргә? Уларга әлбәттә һәрбер ярдәм мөһим, шулай да нимәләр тәэсиратта уларга кирәк? Монсында менә без күптәннән инде безгә алардан просьбалары бар.
дизельный машина булдыра алмассызмы дип шуны сораганнар менә Башкирский батальон Минигали Шаймуратовадан. Без таптык ул машинаны Казан аша юлларыбыз наклы булып шулай. Ягъни һез Башкортстан буенча гына эшләмәйсез, монда күрше төбәкләрендә хезмәт эшләктә. Таптык ул машинаны менә бу 15нче баруда шуларга багышлап 80нче безнең елга Бөек Ватан сугышында җиңүгә багышлап без менә машиналар бардык. Машина бардык шушы дизельный, матай бардык, дизель генераторлар, именно дизель генераторлар, дизельный машиналарга аларның сораулары бар, заявкалары бар, шуларны отрабатывать итеп бардык. Менә дизель генераторлар, квадрокоптерлар, шуларны илтеп тапшырдык монсында. Квадрокоптер һәм башка приборлар, улар егетләргә ни өчен кирәк аңлатып китәйек. Менә монсында бардык реп бит инде саклай безнең егетләрне, машиналарны. Без менә машинага куя торган реп бардык, ромашка 6 тиелгәнне машинага куела. Егетләрнең шуны кабызып барсалар, дрон управлениесен югалтып атаковать итәлмәй инде машиналарны, позицияларны, расположениеларны реп шулардан саклай инде. Дизель генераторлар егетләргә шул рацияларны заряжать итәргә кирәклек бит инде. Транспорт группа эвакуацияга Шаймуратский батальонга менә без калдырдык медвзводка группа эвакуация, чтобы әйбәт кенә егетләребезне эвакуировать итәргә, госпитальгә чыгарырга беспрепятственно менә шундый ярдәмнәр белән. Һез алып барган ярдәм һәрберһе мөһим, шулай бит. Ул оекбаш булганмы, тукмас, консервалар булганмы, һәм шул ук приборларда. Бuna сеткаларга килгәндә, маскировка селтәрләре, улар да бит төрлесе булуы ихтимал. Сетләрне һәрбер сезонга отдельно эшләйбез. Менә кыш сезонына рассчитанный шундый ниләрне төс белән эшләйбез, сетләрне үрәбез. Язгылыкка менә бу партияга уже сетләрне илттек, уже җәйгелекләрне. Һәрбер бер шелтер булса да, бер гомерне сакласак та, безнең эшебез, значит, бушка түгел, значит, без бер гомер генә исән калса да, шундый. Монда маскировка селтәрләре генә түгел, беләбез, безнең ирекмәннәр башка костюмнар да тәгә шулай бит. Йылы киемнәр, костюмнар, менә костюм лешевалар, алар авыррак үрелә. Аларны инде индивидуаль безнең снайперларга бирергә тырышабыз. Менә аларның индивидуаль заявкаларына костюм лешева дейла. Күренмәй торгандары ла була костюмнардан. Тепловизионный костюмнар, менә Москва, Шитуфа, андый эшләрне бара, алар безнең аша бирәләр. Аларны передавать итәләр төнге вакытта тепловизорлар белән безнең егетләрне штаб күренмәсеннәр, саклансыннар. Якташларның һәрберен күреп үтеп буламы сәфәргә барганда? Бер баруда гына барсында күрелмәйбез. Без каждый барган сайын төрле направлениеларны аларга тырышабыз. Исегездә калган иң шундай истәлекле очрашулар. Истәлекле очрашулар булып торалар инде. Һәрбер истәлекле улардан сынапта. Иң беренче барган чакларда безне Сватовада туктаттылар танык белән. Сез башкортлар кая барасыз, монда сугыш бара бит дип, безнең 02 регионны күреп, безне каршы танык белән туктаттылар, шунысы истә калды. Якташлар инеме? Шуннан азаттылармы улар һәббә? Азаттылар, анда татар егетләре дә бар иде. Алар шунда күргән моментта менә башкортларга тагын килде инде конвой дип баштыралар, без туктап, аларга да күчтәнәшәр калдырып китеп, шулай танышып киттек алар белән дә. Безнеке түгел дип айыру юк анда. Юк, анда әйбер юк. Анда безнең Башкирский батальоннарда да, Татаридан да, Пермьнән да, Воронеждан, Тамбовда, бөтен ил анда. Барысы да безнеке шулай. Барысы да безнеке. Бuna һез әйттегез тәүге мәлдәрдә Аксалата ирекмәндәрдән алмай торгайнык дип. Хәзер икенчеме караш үзгәрдеме? Монда без менә заявка биргәндә без ничек итәбез? Заявканы үзебезнең чатка выставлять итәбез, кемнеңдә ярдәм алып баралар. Кемдер реп алып бирә, кемдер дизель генератор алып бирә. Әлбәттә, юлга чыгар алдыннан инде менә без ниләрне барганда, строй материалы барганда безгә ялларга туры килгәләде грузовой машиналар. Шундый хәлдә менә сбор объявлять итәләр инде. Онда инде Аксалата ярдәмдан баш тартмайсыз инде. Әлеге мәлдә егетләргә нимә кирәк, нинди сәламнәр әйтеп ибәрде улар?
Киләһе мөгаен 16-нчы гуманитар алауда инде әзерләй башлаганһыгыдыр. Уже җыелып бетте, безнең бөтен район менә опять-таки әйтеп үтәсем килә, безнең волонтерский штаблар эшләй көндә. Администрациягә менә зур рәхмәт, безгә помещениялар биргән өчен, ато безнең урын-югы менә җыелырга. Хәзер безнең помещенияларыбыз бар, үзе безнең штабларыбыз бар. Бүген көндә безнең конвой әзер барырга уже, менә әзгенә көн җылытсын дип, әзгенә көтәбез шуны гына. Күп гуманитар әйбер җыелды госпитальләргә, менә шул бу поездка безнең госпитальләргә багышланыр. Госпитальләргә барырга. Ай, без Старобельскийның госпитальләренә керәбез, Луганскийның госпитальләренә керәбез. Безнең Северодонецкийда менә госпиталь бар, анда безнең тоже менә Башкириядән күп кызлар да хезмәт итә, егетләр дә хезмәт итә, менә шу госпитальләрдә волонтерлар да бар. Аларның заявкалары монсында шушы конвой 16-нчы госпитальләр конвойы булган. Госпитальләргә баргас, мөгаен үзенчәлеге бардыр, ниндидер препараттар, дарулар алып бараһыгызмы? Дарулар, бинтлар, памперслар, заявка зур. Бер олы машина уже җыелды менә заявка. Башка кирәк-ярактар, йылы киемнәр, алмаш киемнәр, һәр берсе кирәк. Димәк, әле лә кушылышларда көтәһегез үзегезнең ярдәмгә? Әлбәттә. Теләүчеләр булһа? Теләүчеләр булса, безнең ишекләр көндә ачык. Күңелебез дә, ишегебез дә ачык. Бына Башкортстан яңарак кына үзе 144 гуманитар алауда озатып алып барып кайтты. Һәм һәр бер район үзе йөрү. Ни өчен ушулай кирәк? Ни өчен районнарның айрым йөрүе кирәк ул? Бердәм генә республиканың үзеннән генә китһә уңайлы түгелме? Алайда барып җитәбез, алайда барабыз, алайда йөрибез. Без барган чакта точечно да эшләйбез. Безнең адресный посылкалар фура белән барганда бит инде бөтен җиргә дә кире булмый. То есть военное положение барыбер бөтен җиргә дә олы машина белән кире булмый. Җиңел машиналарга безгә уңайлырак. Без более мобильны, более җиңел, без уже керәләбез бөтен точкаларга да безне каршы алып сопровождать итеп кертсәләр, безгә шул ягы уңайлы. Бәйләнештәр ныгытылган, таныштар күп хәзер. Әлбәттә. Барып итәргә тырышагыз егетләребезгә. Зур рәхмәт сезгә. Киләһе сәфәрдәрегез уңышлы булһын, егетләргә кирәкле ярдәмдә алып барып җиткерергә булһын дигән теләктәбез. Хөрмәтле тамашачылар, хәрбиләргә тыл ярдәмының мөһимлеге турында Диңгез Йылышы төбәк җәмәгать оешмаһының Бүздәк районы филиалы рәисе Рәмил Лукманов мәгълүматлаштык. Һау булыгыз.